Тәулікнің қайырлы сағатында сәлем достар. Мене бір атына вақыт өтіп та кетті. Хава тұрышы да шақты өзгерішлер кешірді. Кет парадыбызда да жыршылар исемлігі біраз өзгерді. Мене шундырақ өзгерішлер һәм қайбір яңалыклар хақында бүгін біз музыкаль қойма кетлар парадында сөйләшербез. Сезнең белән мин Булат Бәйрәмов һәм без башлыйбыз. Әйдәгез достар, хит парадының премьерасына тукталыйк. Ул Зөфәр Хәйретдиновтан. Ярты елдан артык музыкаль кыймакта югалып торганнан соң Зөфәр әфәнде кабат популярлар рәтендә. Тыңлыйбыз 15-нче баскыч. Birge bulgan kişiler bir mizgil eşirde sürüldüler hisseler seyirci bir üzüdü dikber hıyanetin üzüleme sebepler bazıdın emanetin seyirci bir üzüdü dikber hıyanetin üzüleme sebepler bazıdın emanetin cevapların buranlarday sallanırdı yüreğime yanlarıma başka kelime indi bina yarım dime indi bina yarım dime Kütme anlatsam da tınlamayım kirekli boş sözlerin bilen erinetme yürekini yalvarma da gütme anlasın bitirdi sündü muhabbetim banattım insine yalvarma da gütme anlasın bitirdi sündü muhabbetim banattım insine cevapların buranlarday sallanırdı yüreğime yanlarıma başka kelime gitti bina yarım dime indi bina yarım
Muzikal Qaymakның ikinci premyerası Alsu Azat Fazlıyevlardan. Olar haman dünya kuvalar. Bir kinde iki iş mecliske barıp halk көңелен көріп әрәхәтләнеп, гүрләтеп эшләп йөриләр. Бик әйбәт эшләсеннәр. Ә без әйдәгез барыбыз да бергәләшеп аларның ир-яңа клипларын карыйк. Ey xətersiz. Metruşka salırğa unutqanman eкен. Hey qarşı, qartaydın şol indi. Бар иде бит синең дә ут кебек матур шакларың, Табигатны һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга. Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Son selamet, şul zor байлык дөньяда. Ник бейеми юлдырыйк бит, кештер барда жаннарда. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Әнвәр Нургалиев бу атнада 13-нче урында. Кем белми, таныштырып китик. Ул Башкортстан егете, Уфада яши. Сәхнәдә инде 2000 елдан бирле икән. Бүген ул туган якларында сольный программасы белән гастрольләрдә йөри. Сез дә Өфе якларында булсагыз, аның концертларын тамаша кылмый китмәгез. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрен килми, ике арада тирән кар ята. İki arada tiren kar yata,
Yürek komandan seni yaratan İki arada diren kor yatan Yürek komandan seni yaratan Bilmimken bilen ömür itesen Tükenesindir o bit min tügel Minde gül sine sağınam şolay İkinci yarım sina ting tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel Bu atnada hit paradımızның 12-нче урынында күз яуын алырлык шибәр 4 кыз. Вероника Кузнецова, Гүлназ Баталова, Дилия Ахметшина һәм Альбина Казыханова. Барысы бергә алар ямьле төркеме. Кызларның яңалыкларына айрым-айрым тукталып булмас. Күп сөйләргә кирәк. Абылай ямьле төркеме эшчәнлегенә килсәк, алар җәй ахырында яңа клип төшерделәр. Хәзер Turk Vision бәйгесендә катнашырга дип әзерлек эшләрен алып баралар. Кыскасы, бик каты тырышалар. Koyam sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayan can dostayım min sandığa sen koyam sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayan sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayan Хәтерләсәгез, моннан 2 атна элек Алсу Мортазинаның җиләк җыйганда җырын без премьера буларак күрсәткән идек. Күрәмсең, халык күңеленә әлеге җыр яткан, ошаган, чөнки бу атнада ул 11-нче урында. Тагын берничә атна һәм кем белә, бәлки бу җыр абсолют хит та булып куяр. Seni bularsan
Клип арты клип қарап бірінші ұнлыққа да келіп жеттік. Беріде «Сүйні күтем» деген жырына түсірілген клипі білен Диана Тажиддинова. Диана бұл клибында нендігіне образларға кірмей. Ауылшыда, офисшыда, гламур қыз ролінде де. Көп сөйлеп тұрмайым, әйдәгіз клипінің өзін қарайық. Güller bulup üser idim, şiller bulup iser idim. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idim. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Фәнис, Фердинандович әйте бит. Гафу ет, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи. Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, йөрәгеңә ди булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә, ömürгә саклый гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә, ömürгә саклый гale. Бул үземә генә, кеше яныма, кулыңны бир кулыма. О, biz яраткан җырлар. Бу бит хитлар. Мөнир Рахмаев, Иркә, Эльмира Сөләйманова, Гүзәлия, Ландыш, Ришат Фазлиәхмәтов, Рифат Зарипов, Гүзәл Уразова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 26 ноябрь. Уникс. Татарча солянка хитлар. 297-43-77. Сез яраткан татарча солянка! Илхам Шариф, Айгүл Рахимова, Альбина Апанаева, Илдар Ахметов, Руслан Кираметдинов, Ришат Фазлиәхмәтов, Эльмира Сөләйманова, Хәмдүнә Тимергалиева, Иркә. 24 октябрь Агидел, 25 Нефтекамск, 26 Янаул, 27 Борай, 28 Яркәй, 31 октябрь Шыкмагуш, 1 ноябрь Шишмә, 2 Дүртеле, 3 Старобалтачева, 4 Аскина. Башлана кичке 7-дә. 6+. Әлі календарда октябрь айығына болса да, Ризат һәм Зинира Рамазановлар инде февральда булачак сольникларына әзерләнәләр. Әзерләнмичә. Хәзер конкуренция көчле, көн сайын диярлек концерт. Халыкны шаккатырга авыр. Шуңа җиң сызганып эшли дә инде Рамазановлар. Молодцы. Исеңдәме икән, исеңдәме майның ул кишеләре. Таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиренәр. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Эх, янымда сине бар, янымда сөю
Чираттагы җырчыбыз әле күптән түгел генә фатир алган. Хәзер Баширә Насырова белән Башкортстан якларына гастрольгә чыгарга җыена. Декабрь айында әти булырга әзерләнә. Бу яңалыклар барысы да җырчы Алмаз Хәсәнов турында. Аның җыры бүген 8нче баскычта. Бик еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Рамил Айметдиновның ниһаят 3нче җыры дөнья күрде. Ул аның алдагы җырларына гомумән ошамаган дип әйтиммесен инде, чөнки ул шәрих стилендә. Шул рәвешле мөгаен егет кызлар күңелен яуламакчы буладыр. Чөнки Рамил әле дә эзләнүдә икән. Аңа кара күзле, озын чәчле, яхшы тәртипле кызлар ошый. Хәзергә әйдәгез җырына күз салыйк. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын. Саф хисләргә тулып балачакның шаянлыгы үткән юлларның. Саф хисләргә тулып балачакның шаянлыгы үткән юлларның. Кайттым әле, сагынып кайттым әле, көтәм мине бөдрә юкәләр. Балкыртлары, кунган чәчәкләре, хуш исләрен сипеп иркәләр. Кайттым әле туган сукмакларга, Миләүшәләр чәчәк атканда. Тау буйлары ямнар таратка
Менә шулай дуслар, яңалыклар сөйләп, матур-матур клиплар карап, җырлар тыңлап, популярлар хит парадында музыкаль каймакта без 6нчы урынга да килеп җиттек. Бу урында әлеге атнада Альбина Апанаеваның моңлы хатирә җыры. Әйдәгез барыбыз бергәләшеп, моңлы хатирәләргә бирелеп алыйк. Жыр болып, ман болып, ufuklarga uçsun hislerim, жылы яңгыр болып яусын жириге. Сағышта юғата, барыр юларымны яқтырта, йөрәктәге моңлы хатирә. Рәхмәт диеп алга таба бара. Хатирәләр беркеп алган шакта, моңсуланмыйм бары тик елмаям. Җыр булып, ман булып, ufuklarga uçsun хисләрем, жылы яңгыр булып яусын жириге. Сагышта юарта, барыр юларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хатирә. Бу сезонда кайсы гына сәләнкә концертына барма, һәммәсендә диярлек Илназ Бахны очратырга була. Молодец, бар нәрсәгә дә әзер, кирәк икән матур кәштем шалбарларын киеп, микрофон тотып сәхнәгә менеп баса, кирәк икән эш киемнәре киеп, тырма, пышкылар тотып бакчасында чистартырга чыга. Менә ул татарның торыр җырчылары нинди булырга тиеш? Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Әник ялындырганы буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда құлағыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Узган атна белән чагыштырганда плюс 2 позиция күтәрелеп, Фирдус Тимаев 4нче урында. Фирдусның яңалыкларын сөйләп тормасак та була. Instagram шелтәрендә аның аккаунтына керсәгез, бүген кайда булган, нишләгәнен бернинди авырлыкларсыз гына да белә алырсыз. Ә хәзер Фирдусның җырына күчик. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа, нишләр идем яннарымда дуслар булмаса, көннәрем
Дилия Ахметшина бик тыгыз графикта эшли. Дебют альбомына җырлар яздыра, яңа костюмнар тектерә, репетицияләргә йөри. Без бергә пациент-волонтер оешмасы белән хәйрия концертына әзерләнә. Шулай итеп, Ямле төркеме солисткасы бүген музыкаль каймакта 3нче урында. Татлы хисләр, бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шун сөю. Юлыбыз бер булыр диеп мин юрадым. Шул сукмактан әкрен бергә атладык. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шун сөю. Сүз уңайыннан Дилияның бу җырын сез iTunes-ка кирип тә тыңлый аласыз. Ә хәзер сүзебез Вадим Захаров турында булыр. Ул да бик тырышып җырлар яздыра, концертларга йөри, кыскасы тугры рәвештә халыкка хезмәт итә. Шундый тугрылыгы, тырышлыгы белән ул бу атнада көмеш баскычта. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Лилия Хайруллина шушы көннәрдә кешедән бик нык оялып, борчылып йөргән әле. Спортзалда репетиция вакытында рюкзагыннан ялгыш кына затлы парфюмын төшереп җибәреп ваткан. Ул шундый әйбәт ислемай иде. Бәясенә күрә түгел, ә исенә борчылдым. Залда исе әле дә бетми. Кайбер төркемнәр шул залда әле дә шөгыльләнә алмыйлар ди. Харап иткән Армани исе. Яра Лилия, борчылма. Була инде андый хәлләр. Аның каравы синең җырың бүген 1нче урында. Artlarımdan yürüp Duydurdun sen Sen bit mine düşman
Очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар Очрашулар кирәк, дип әйтәсең, канаса да тирән яралар, яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә, якын булмас безнең аралар, аралар. Очрашулар кирәк, очрашулар кирәк. Очрашулар кирәк. Менә җырчылардан бүгенгә шундыйрак яңалыклар, шундыйрак хәбәрләр булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең дә көндәлек тормышыгызда барысы да әйбәт булсын. Сөенечле хәбәрләр генә килеп торсын дигән теләктә, мин Булат Бәйрәмов сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.